Мәгъфурҗан 13 yaşında осталар бригадасы белән беренче түбәсен яба, авылдагы клубны яңартып эшли. 52 елда армия сафларына алынып, 4 ел Ирак көнчыгышта хәрби диңгез флотында хезмәт итә. Балтасталык һөнәренә әткәйдән күчкәндер. Әткәй шөгыльләнә арыгына балтастасы. Шул булды. Шоя, баскан җиреннән ут чәчрәтеп торган егеткә улның бөтен кызы гашыйк була. Сабантуйга бераз акча юнәтергә дип Мәгъфурҗан Перем якларына юл тота. 2-3 айга дип кенә киткән сәфәр 12 елга сузыла. Озак еллар Перем өлкәсендә ГРС төзүдә хезмәт куя. Шушында булачак тормыш иптәше Балык бистәсе районы кызы Мәдинә белән таныша. Кавышып, Перем өлкәсенең Яйва бистәсендә гомер кичерәләр. Сагындыра башлады туган җир. Тегендә эшләгән стройка ябылды, туган як сагындыра. Ничектер барыбер туган якка кайтасы. Тукталып мин әйтәм, пока әле минем хәл бар чагында кайтып калырга туган якка. Ул вакытларда авылда Чыршын араттан йорт салучы булмаган, биек һәм зур йорт була ул авыл өчен. Хәтта Мәгъфур клуб сала икән дип тә сөйлиләр. Авылда пилорам ачып җибәрә, ак тегермәнне кабаттан торгызалар. АВМ юеш үләннән ан киптереп чыгару цехында да эш туктап тормый. Тормыш иптәше Мәдинә апа белән алар 2 кыз, 3 ул үстерәләр. Бүген Мәгъфурҗан абыйның 8 оныгы, 5 оныкчыгы бар. Әтием һәм әнием безнең шундый безгә балаларга шундый яхшы тәрбия биргәннәр. Хезмәткә өйрәтеп, хезмәтне яратырга, кешеләрне яратырга, хөрмәт итәргә, өлкәннәрне, өлкәнчә кешеләрне кеше итеп, менә шушындый тәрбия алганбыз без. Ул як белән инде без гомумән балалар бәхетле. Мәгъфурҗан абыйның зирәклеге һәм тырышлыгына күзләр тимәсен. Бүген дә хәрәкәттә ул. Бакчадагы яшелчәләрне барлау, су сибү, үстергәндә төрле алымнар куллану дисеңме? Иртәнге чыкта ишек алдында бәбкә үләннән ялан аяк йөрү булсынмы? Барысына да җитешә. Аллаһы Тәгалә үзенә сәламәтлек, озын бәрәкәтле гомер насыйп итсен. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.